5 ай хезмәт хакыннан башка яшибез. Кама Тамагы районынан Камская хуҗалыгы хезмәткәрләре шундый хәлдә кала. Хәер, алар эшләгән оешма әле июньдә генә Тиньковская дип аталган була. 3 ай дигәндә бурычы 10 миллион сумга җитә. Халык җәен яңа җитәкчелек килүдә акча мәсьәләсен хәл итмәде ди. Бүген монда эшләүчеләр эшкә чыкмау турында гариза да язды. Районнан Руслан Хөснетдинов. На работу не входим, вы нас рассчитываете. Камская агрофирмасы хезмәткәрләре бу сыер савучылар, механизаторлар, бозау караучылар. Фермада кайнысы урынга алар моңзары белән бүлешә. 5 ай акча алганнары юк икән. Йөрәк яның пыртызыр яна. Көнетенә эшләдек, эшләп йөрисен басуда. Транспорт налогын түләп куйдым 17 мең. Хөкүмәткә бирдем үземне. Әле мин эшләгәнемне алмасам да. Прокуратура занимаетсызлар. Эш шунда ки, июньгә кадәр алар эшләгән оешма Тиньковский дип атала. Монда акчаны апрельдән түләми башладылар ди халык. 3 ай көтәләр. Тик җәй башында агрофирманың исеме дә, җитәкчелеге дә алышына. Яңа хуҗа да хезмәт хакын июль-август өчен түләмәде диләр эшләүчеләр. Бүген 40 хезмәткәр яңа җитәкчегә хат язды. Гаризага алар хезмәт хакын бирмичә эшкә чыкмыйбыз дип имза куя. Җитәкче һәм аның кул астында эшләүчеләр арасындагы сөйләшү генә барып чыкмый. Вы же сами крадете солярку. Я вас лично поймал, вы украли 20 литров солярки. И так каждый раз. Какой пустой? Да вы что мне говорите? Ни өчен агрофирма директоры июль-август өчен эшчеләргә акча бирми, ул аны гади аңлата. Булган кергән акчалар вич китте күбесе запчастька и соляркага. Солярка топливога бик күп китә, потому что расстояния большие, населенный пунктлар бер-берсеннән җирак. Июль айы өчен акчаның берилешен кайберәүләр алган икән, калганын бүген бирергә тиеш булалар. Бу чыннан да шулаймы? Без Красновидово авылына килгән бухгалтер янына юл тоттык, тик акча бирүче булмады. Алар ни сәбәпледер тизлекне арттырып, 40-га таба китеп барды. Яңадан директор янына кайтырга туры килә. От меня сейчас что надо сделать? Скажите, мы раздаем сегодня зарплату. Вы не верите, что мы раздаем? Да, я не верю. Поедете, доедете, вопросов нет, конечно, раздаем. Бу юлы инде халык янына җитәкче белән бергә барабыз. Вот мой оклад. Сейчас рады хоть? Конечно. Камская агрофирмасындагы хәлне без алга табада күзәтеп барачакбыз. Әмма апрель, май, июнь өчен түләмәгән Тиньковский хуҗалыгы өчен хәзер прокуратура белән тикшерү комитеты өйрәнә. С начала года были на этом предприятии. Тиньковская агрофирмасында ел башында ук проблемалар бар иде. Хәзер 118 хезмәткәргә агрофирманың 10 миллион сумнан артык бурычы бар. Бу уңайдан җинаять эше ачылды. Акча кая киткән соң? Без әлеге эш барышын күзәтеп торачакбыз. Кама Тамагы районыннан Руслан Хөснетдинов, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы.